торжественно чествуем главных героев, лучших выпускников Казанского университета. Оларны бүген чыннан да герой дип атарга мөмкин. Катлаулы имтиханнар, йокысыз төннәр, тозланган дәресләр артта калган. КФУда чыгарылыш кичәсе. Укуда гына түгел, җәмәгать эшчәнлегендә, сәнгать һәм спортта да алдынгылар. Бар яктан даунган студентларга кызыл дипломнарны бергә җыеп тапшыру университеттагы матур гадәт. Элегрәк бу тантана императорлар залында узса, соңгы елларда КФУның ишек алдына күчерелде. Для вас начинается новый этап в вашей жизни. Бүген тормышыгызда яңа чор башлана. Сезне кызыклы вакыйгаларга бай тормыш юлы көтсен. Җиңүләрегез күп булсын. Альма-матер, вы запомните и будете всегда стремиться сюда прийти. Табиблар, укытучылар, инженерлар, юристлар, икътисадчылар. Кызыл диплом 52 студентка тапшырыла. Бу башка еллар белән чагыштырганда 2 тапкырга күбрәк. Илзира Галимбәкова Казан кызы филология институтын тәмамлаган. Татар телендә эшләүче журналист яки укытучы булып эшли ала. Әле хисләрне ала бетереп булмый, чөнки аерыласы килми. Уку йортыннан дөресен әйткәндә, бу 4 ел бик тиз үтте, күз ачып йомганчы үтте. Әлбәттә без күп әйбер эшләдек, безнең күп нәтиҗәләребез бар. Денис Давыдов бүген магистр дипломын ала. Ул безгә 2 ел элек бакалавриатны тәмамлаганда да интервью биргән иде. Халыкара дәрәҗәдәге чаралар оештыручы. Изменилось многое, если... Укуны дәвам итүемә үкенмим. 2 ел дәвамында тагын да күбрәк белем тупладым. Хәзер мин үз-үземә ныграк ышанам. Могу сейчас уже более уверенно чувствовать себя. Кызык вакытларда булды инде, авыр вакытларда булды сессия, гел авыр период инде безнең өчен. Шулай ук эш белән берләштерергә бик авыр. Гомумән алганда быел КФУны 10 мең студент тәмамлаган. Бу яршалы һәм Алабугадагы студентларны да исәпкә алып, университет башка ил студентлары арасында да популяр уку йорты булып кала. Бүген Казахстан, Түркменстан, Болгария һәм Нигериядан килгән егет-кызлар да диплом алды. Я даже успел добиться больше всего, чем надо. Мин үзем көткәннән дә яхшырак нәтиҗәгә ирештем. Уку, иҗтимагый тормыш, мәдәният. Все возможности есть. Россия — это страна возможностей. Бу көн мөгаллимнәр әти-әниләр өчен дә истәлекле. Белем дөньясының катлаулы юллары бергә узылган. Уку җиңел бирелми. Укырга кирәк, эшләргә кирәк. Бәхетле булсыннар. Авырлыклар килсә дә сынып калмасыннар, сыгылып төшмәсеннәр. Әни кеше буларак улым дөрес белән горурланам. Ул үз теләкләренә иреште. Тормышта үз юлын табуын телим. КФУ Россиядәге иң яхшы 20 университет исемлегендә. Хәзер монда беренче курс студентларын кабул итәргә әзерләнәләр. 14 меңнән артык урын бар. Шуларның 7 меңнән артыгы бюджетныкы. Абитуриентлардан 11 мең гариза килгән инде. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы.